Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыгы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Театр сугмагы буйлап барганда шын талантлар гына уңышка ирешә, үзеннән соң тирән эз калдыра. Бүгенге кунагыбыз шундыйлардан. Ул иҗаты белән тамашачыларның мәхәббәтен яулап, театр сәхнәсен соклангыч рольләр белән бизи. Ул сәхнәдә уйнамый, яши. Сүзем Татарстанның ат казанган артисты Минвәли Габдуллин турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Минвәли абый, хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Мин дә бик шатмын. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800-532-55. Минвәли абый, димәк, бик тиздән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында сезнең юбилей кичәгез узачак. Без инде бүген шуның хакында, сезнең рольләрегез турында һәм гомумән иҗатыгыз турында сөйләшербез. Әңгәмәгә күчкәнче башта сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Татарстанның атказанган артисты Минвәли Габдуллин Лаеш районы Имәнкискә авылы егете. Артист булам дип хыялланып йөрмәсә дә, мәктәпне тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният институтына укырга керә. Ул елны аларның курсын Марсель Сәлимҗанов белән Фәрит Бикшәнтәев кабул итә. Яшь актерны студент вакытында Камал театрында куелган спектакльләргә, күмәк рольләргә чакыралар. 1995 елдан бирле Минвәли Габдуллин Камал театр тамашачыларын татар халкын иҗаты белән сөендереп килә. Минвәли абый, менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә театр музееннан сезнең әлеге фотосурәтләрегезне табып алдым. Кайберләренә тукталып та үтәсе килә. Менә әлеге фотосурәтләр Мольер әсәре буенча куелган Версаль экспромты спектакленнән. Белүемчә, инде бу сезнең диплом спектакльләрегез булган. Ялгышмыймы? Әйе, бу Версаль экспромт безнең диплом спектакле булды. Ул гына түгел, безнең Чеховның «Чайка» деген спектаклі, дипломный спектакль болды. Шулай ук. Мұнда шондай біз ешлер. Бұл спектакль... Көргеніңіз бар едімі бұл фотосурәтлерді? Yok, мене бұл бірінші тапқыр көрем бұл фотоларны. Һәм бұларына да иғтибар етсек, мұнда енді сіз труппаға қабыл етілген боласыздар. Бұларында Гөлүсә күргенім yok, бұлар шаққаттым әлі көріп. Мұнда енді шақты ышанышлы қараш, шылай бет. Менә әлеге кадрга иғтибар итсәк, монысы Камал театрының төбәсендә төшерелгән Бұл Камал театрының төбәсендә төшкән бір фото. Бұл бик бұрынғы фото күрәсің, арттағы фонда түзелешләр, университетта юк дип әйтем. Шундай иске Казан күренеп тора дип әйтем. Инде бу 93 еллар булгандыр инде бу. Бик кадерле җылы истәлек. Шулай бит. Менә Минвәли абый, ничек уйлыйсыз? Артистның сәхнәдә иң беренче роленең нинди булуы? Һәм шул ук вакытта әлеге рольне аның ничек башкаруы, аның киләчәк тормышында төп фактор булып тора аламы? Беренче рольдән күп әйбер торамы? Бірінші рөлден көп нәрсе тұрамы дегенде, әлбәттә бірінші рөлләр инде ничектер еш шақта сеңа берілген бірінші роль, ол башта ничектер қорқыта да деп әйтеміз, енді дулқынландыра да деп әйтеміз, енді бірінші рөллерге келгенде мен міне Біздің 95-ші елдан бетінде біз іштей башладық ішінде. Міне шул 95-ші елда бізге Фәрит абай Туфанов Миңнуллинның «Жанкисәккәйім» деген спектакльні қойды бетінде. Ол спектакльда енді біздің рольләрібіз, біз анда барымызда ешлер, әрбір біздің рольләрі де енді бір шама деп әйтем енді. Бұл бірісі болды енді. Андан енді біздің әлі тағымалы кіші сәхнәді Аманнулла әсәре буенча әле кичәгенә яз иде дигән спектакль булган иде. Анда инде без барыбызда яшьләр, әлбәттә, бу спектакль менә мәктәпне тәмамлап, яңа чыгарылыш кичәсеннән соң инде каядыр бакчага барып,
көңіл ашулары турында бара дип әйтем инде. Анда мин инде хәтерләмим, без анда кем ролемнең исемендә дип әйтем. Аннан 98 елда, менә 98 ел иде, 1998 елда Фәрит абый шулай ук Туфан абый Миңнуллинның «Шәҗәрә» дигән спектаклен куйды инде. Анда мине төп рольгә, баш рольгә алган иде. Менә бу роль өчен мин бик шатланган идем, чөнки бу беренче зур роль, зур эш булып санала иде инде минем өчен. Мин әлбәттә анда ул спектакльдә Нәҗип апа Ихсанова белән, Расим абый Салахов белән, Найла апа Гәрәева, Найла апа Ибрагимова, Равил абый Шәрәфиев һәм дә менә үземнең анда бергә укыган иптәшләрем белән Фәнис, Найла, Илтезар, Ләйсән дә менә бергә эшләргә туры килде дип әйтәм. Спектакль бик матур һәм бик эчтәлекле спектакль иде инде ул. Менә Минвәли абый театрда Фәрит абый Бикшәнтәев шаярып, шул вакытта инде ихлас күңелдәндер дә. Бу минем иң яраткан курсым, бу минем иң яраткан шәкертләрем дип әйтергә ярата. Сез инде аның чыннан да беренче төркеме, шулай бит? Әйе. Менә театр юлына ничек килдегез сез? Шул хакта да сөйләп бетсәгез иде. Менә сюжетта әйтелде, сез артист булу турында хыялланмагансыз икән. Гөлсә, әлбәттә, профессия сайлау ул бик җитди һәм җаваплы мәсьәлә, эш дип әйтимме. Минем ул бигрәк ничек дип аңлатырга, һәр кыска гына әйтеп әйткәндә, ике сүз белән әйткәндә, булайрак була инде бу. 9-нчы классны бетергәчтен мин инде, менә безнең театрда «Әтәч менгән читәнгә» дигән спектакль бар бит инде. Менә шунда мин анда Мирфатых ролен башкарам, күршем Салахетдин инде. Салахетдинның улы малае әйтә. Салахетдинның улы малае әйтә. Мин 9-нчыны бетергәчтен Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына китеп бардым ди. Мин дә менә шуның сыман 9-нчы классны бетергәчтен Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына документларымны илтеп тапшырдым. Экзаменнар вакыты җиткәчтен мин әлбәттә ул документларымны барып кире алып кайттым. Мин экзамен биреп тормадым. Нишләптер шулай эшләгәнмендер инде. Нишләп шулай эшләгәнмендер дип әйтәм. Ничектер кире җак иде ул минем өчен, Чистай. Менә мин авылда өйдән чыксам, Чистай сул якта, Казан уң якта иде. Менә мин сул якка барасым килмәгән инде, тормышымны мин уң яктан башлыйсым килгәндер. Бәлкем шуңа күрәдер дә инде. Әйе. Шуннан алып кайттым да мин 10-11 классларны инде мәктәптә укып бетергә булдым. Гөлсә тагы менә шуны әйтмәкче булам, 10-11 класслар истә калдырам, искә төшерсәң унытсам. Мәктәптә укыганда 5-нче, 6-нчы классларда укыганда мин хәтерләп бетермим. Төгәлен генә мәктәп балаларын бит инде театрларга, циркларга алып баралар иде бит инде. Менә шулай берсендә экскурсияларга йып. Шулай итеп бер безне циркка алып бардылар. Ничәнчедер класс инде хәтерләмим. Но нишләптер безнең маршрут менә шушы хәзерге Татарстан урамыннан бурылып Киров урамы буйлап шуннан китте. Менә без узып барганда менә театр яныннан узып киттек. Ул вакытта театр төзелеп бетеп кенә утыра иде. Мин шаярып, менә шунда әйттем инде иптәшләремә, бергә классташларыма. Мин менә шушы театрда эшләячәкмен дип шаярып әйткәнмен. Һәм Аллаһы Тәгаләнең амин дигән чагына туры килде. Амин дигән чагына туры килүен карале дип әйтәм. Менә миндә шунда шул вакытта көлгәннәр иде миннән иптәшләрем. Менә бит Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килеп, мин бүген көндә дә шунда инде ничә еллар буе, 28-30 ел буе шунда Аллага шөкер, исән сау гына эшләп торабыз инде. Әйе, һәр кире кайтам теге 10-нчы классларга дигәндә. Шул елларны, шул классларда укыганда безнең мәктәпкә инде килде әдәбият һәм татар теле укытучысы Газиева Миләүшә Муллаевна. Әйме, ул укыткан инде театральный училищеда һәм үзе дә бетергән, Әсгать абыйлар белән бергә укыган булган дип әйтәм инде. Менә ул безнең мәктәпкә килгәчтен инде без инде төрле чараларда безне катнаштыра башлады, төрле клубларда, ул театр атналыклары дисеңме, спектакльләр куеп инде менә шунда гел-мәш килеп тормыш шулай башланып китте инде. Районнарга барып анда нәрсәдер күрсәтеп, менә шулай инде менә шушы 11-нче классны бетергәндә ул
Кайындыр иштеп әйтте миңа инде. Менә институт культурада актерлык һәм режиссерлык курсы ачыла дип инде. Менә барып карады. Менә мин сине әзерлим, анда шигырьләр, мәсьәләләр барысында әзерләп, ул мине җибәргә уйлады инде. Анда сине дә, синең кыяфәтең, буең бар, Марсель абый сине дә алмаса, кемне алсын инде дип ничектер әйткәннәре шулай хәтеремдә. Ул миңа шигырьләр өйрәтте, ничек итеп дөрес итеп, матур итеп сөйләргә. Менә без аның белән ялгышмасам Фатих Кәримнең кыңгыраулы гармон, яшел гармон, кыңгыраулы яшел гармон дигән шигырен менә шулай иттереп инде ул мине әзерләп җибәрде инде. Шулай экзаменга килдек, вакыты җиткәчтен инде. Анда актлар залына керергә торабыз инде экзаменнарга шулай инде. Андагы халык, андагы яшьләр, анда укырга теләкләр бик күп иде инде. Менә шулай көтеп утырганда инде анда фамилия буенча чакырып кертәләр бит инде. Минем фамилиямны ничек әйтүләре булды, минем борынымнан шыбырдап кан китте, мин инде миңа шунда ук ярдәм итә башладылар инде, мин инде кермичә калдым фамилиямны ишеткәчтән инде. Шул аннан соңрак кергә туры килде инде. Марсель абый кергәчтен дә инде карады да инде миңа менә шулай, "Я, әйдә, нәрсә эшли беләсең, күрсәт" диде инде. Мин инде шул шигырь сөйләп күрсәттем инде. Җырлый беләсеңме? Мин инде бик теге артык җырлый торган нием юк. Шунда инде ул вакытта популяр теге "Эх, сез матур кызлар, шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз" дигән кыска гына әйттереп җыр. Булды, җитте, ярар, бар диде дә мине чыгарып та җибәрде. Менә шулай иттереп мине ул үзенең курсына алды дип әйтергә була инде. Һәм шуннан башланып китте, әйме? Театр сәнгатенә беренче адымнарыбыз башланып китте. Без әле укыганда да менә шулай күмәк күренешләрдә җыри башладык бит инде. Күмәк күренешләрдә мин беренче хәтеремдә, менә беренче күмәк күренеше минем Нәкый Сәмбәтнең ул вакытта Хуҗа Насретдин дигән спектакль бездә Равил абый янында Хуҗа Насретдин булып уйный. Менә шунда миңа беренче тапкыр чыгарга туры килде. Һәм без анда инде, анда бит инде ханның сакчылары, ханның алда троны инде, ул анда утыра. Артында инде ике сакчы басып тора. Мин шул сакчыларның берсе инде. Шул вакытта беренче тапкыр сәхнәгә чыккан вакыт бит инде. Кымшарга да ярамый дип куркасың бит инде. Менә шул вакытта бурным кычыта башлады име. Мин шулай теге сөңгеләр белән теге калканнар белән басып торам инде. Бурным кычытуына түзеп булмый, күздән яшьләр чыга инде. Мин куркам бит теге хәрәкәтләнергә ярамыйдыр дип инде. Әлбәттә битермим. Шул сәхнә узгач бурнымны кашыганны күрсәк инде рәхәтләнеп инде. Аннан инде бераз теге нитеп киткәчтен инде, ярашып киткәчтен инде бераз иркенрәк үзең табашлады. Анда бераз шаярулар кешене күрәсең бит, уйнаганнар, артистларны шаярып таласың инде. Шунда берсендә шулай Гүрсәни шул сәхнәдә Искәндәр белән булырга туры килгән сакчы булып инде. Анда ханны кемдер әйтә инде, Хуҗа Насретдинне тотыгыз, алыгыз дип инде. Без арттан килеп ике җиңеннән тотырга тиешбез инде. Мин Искәндәргә шуны ниткәнче инде тотканчы барып әйтеп куйган. Әйтәм, Равил абыйны тотабыз. Ул аны булай кулын җилкеп җибәргәчтен без җибәрмә дип әйттем инде. Кысып тот, мин әйтәм, җибәрмә, ул алган сайын җибәрмә дип инде. Ул шулай итеп без тоттык та, ул шулай безне җилперләтеп җибәрә. Мин киттем, Искәндәр калды, тотып инде шул. Теге тагы җибәрми Искәндәр инде кысып тоткан инде. Кара урман бит, җабышты бит дип теге инде. Бу үзара теге шаяры булды инде кыска гына. Шулай театр тормышында кызыклы вакыйгалар күп булып тора инде. Минвәли абый, менә әңгәмәләрегезнең берсендә минем репертуарымдагы, минем багажымдагы бер спектакльдәге бер ролем аеруча да авырлык белән бирелде дип әйтәсез. Ул беренче театрдагы Галәви роле. Бу нәрсәгә бәйле булды? Авырлыгы нәрсәдә? Күңел халәте безгә туры килмәдеме ул? Бу беренче театрдагы Галәви роле фильм буларак бит инде телевизордан бик еш күрсәтелә. Анда Равил абый шул хәтле әйбәт уйный, шул хәтле матур уйный. Аны бөтен кеше яттан белә диярлек инде. Монда инде мин бу спектакльдә шул Галәви ролен башкардым бит инде. Миңа ул ничектер менә шушы кирип калган менә шул нәрсә, мин аны алып ата алмадым күңелемнән дип әйтәм инде. Бөтен кеше белән ничек кенә аны
Мен да уйнаганда сандыкка башымны бәре-бәре уйнап, маңгайларымны жарып бетерәйдем инде. Акча сайлаганда. Анда ойлап кызык кына җайлы гына кинода бит инде ул башка төрле сәхнәдә икенче төрле. Мен шуңа күрә мен ничектер авырлык белән барды. Бәлки кабатлаудан курыккансыздыр. Бәлкем шулайдыр. Мин хәзер хәтерләп тә бетермим инде. Аннан соң сезнең иҗат юлыгызны өйрәнгәндә тагын бер кызыклы фактка юлыктым. Яшь йөрәкләр спектаклендә Фәрит абый Бикшәнтәев махсус сезнең өчен бай егете ролен уйлап чыгарган икән. Менә мондый рольләрне уйнау шулай аерым бер осталык таләп итә торгандыр. Юк, Юкмы? Ул минем өчен түгел, бу пьесада яшь йөрәкләрдә бар ул. Ул бер генә дә бай егете түгел, алар бай егетләре ул пьесада, ул әсәрдә бар. Бәлки анда берничә генә булгандыр, ә сезнекен истәп куйганнар. Юк, анда бай, аерым бай егете бар, хәзер хәтерләмим инде. Без аның иптәшләре, дуслары инде. Бу әлбәттә безнең теге шаяру репетиция вакытында ни белән шаярып эшләнелгән эш кенә булып, Фәрит абый куйды бит инде. Радик Барев безнең аның ассистенты иде. Фәрит абый булмаганда без аны Радик белән, менә шул ассистент Радик белән бу сәхнәне ничектер шулай шаяртып кына эшләп карадык та инде. Ул һәм шулай кызык килеп чыккан сыман булды да, шулай калды дип әйтәм инде шул. Минвәли абый, менә гаиләгез турында да сөйләшеп бетәсе килә. Сезнең гаиләгезне театраль гаилә дип әйтсәм дә дөрес булыр. Чөнки сезнең хатыныгызның әтисе Габделфәрд Шәрәфиев, ул инде Татарстанның халык артисты, әнисе Эльвира Шәрәфиева, ул Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Камал театрында бик күп еллар буе диктор, тәрҗемәче булып эшләде. Менә бу факторлар сезгә ниндидер җаваплылык хисе бирә идеме? Авыррак сорау минем өчен келәсе. Минем әбекәй белән бабакай 40 елдан артык шушы Камал театры сәхнәсендә алар хезмәт иттеләр. Бүгенге көндә инде алар мәрхүмнәр. Амин, шулай булсын. Без бергә бер сәхнәдә бабай белән спектакльләрдә дә бергә уйнарга туры килде. Әлбәттә, җаваплылык ягыннан караганда мин бик үзем жеңіл қарай тұрған кіші түгел. Мен өзім ғыммен һәр ішке, һәр башлаған ішіме жауаплы қарай тұрған. Мен өзім шуны жауаплы кіші деп әйтейін инде. Ол бит, әгерде сен жауаплы қарамасаң, ол сені бұл ішің барып та шықмасқа мүмкін. Сені шеттен де көріне. Міне бұл жауапсыз қарай екен бұл ішіне. Башқа кішіні берек бұл ішін башқа кішіге деп те әйтірге мүмкіндер деп әйтті. Мен ғыммен ол театр ішігіне түгіл башқа театрдан тыш болған жерде де бүтін ішке де жауаплы қарай тұрған кіші. Мен шындай кіші. Әфәрин, шулай керектірді. Минвәли абый менә шушы орында тукталып, тагын бер сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез сезнең коллегаларыгыз белән аралашып кайта, тыңлап карыйк әле. Алар ниләр сөйләгәннәр икән. Игътибар экранга. Бик тиздән Камал театры сәхнәсендә Минвәли Габдуллинның юбилей кичәсе узачак. Бәйрәм уңаеннан аның хезмәттәшләре дә котлап калырга ашыга. Минвәли беренче чиратта ул бик йомшак кеше. Ул безнең арабызда иң зур, иң таза, иң көчле булса да, әмма дә ләкин ул бик иң йомшак. Аны шигырыннан чыгарыр өчен бик тырышырга кирәк. Минвәли абый турында иҗат юлына аның белән бергә баскан, 30 ел дәвамында бер сәхнәдә уйнаган курсташлары хатирәләрен яңартырга ашыкты. Минвәли үзегез әйтмешчә чын җегет ул. Чөнки менә еллар узган саен без бит инде 30 елга якын бер-беребезне күреп, бер-беребезне ишетеп, бер-беребез белән эшләп яшибез. Барыбер дә кеше гомер үтү белән үзгәрә, кемнеңдер тирисе калыная, кемдер яраклаша, кемдер яшәргә өйрәнә, яраклаша дигән сүзне шул мәгънәдә әйттем. Кемдер уйнап яшәргә өйрәнә, кемдер яшәп уйнарга өйрәнә. Ә менә Минвәлидә ничек итеп иман кискәдән килде ул? Менә шулар җилләр искән сафлык, анда янәшәдә аккан Идел елгасының сафлыгы, табигатьнең сафлыгы. Шәһәрдә аның сафлыгын чигерә алмады. Минвәли менә ничек килгән, аның күзләре шул килеш калды. Аңа һәр вакыт ышанып була. Аның өчен менә ничек дип әйтәләр, ачылмаган йозак та юк. Ишек алдында. Рәхмәт. Авылдан килдеңме? Ауылдан? Кайсы авылдан? Сен кайсы авылны беләсең? Кара сөйләшеп торган була тагы. Сүреп биян.
Әтием мин артист булуда бик зур, артист буларак формулашуда бик зур роль алып тора. Чөнки әтием мин укырга кергәндә әйткән иде, менә Фәрит абый күрчия, барып килмисеңме, барып килеп карамыйсыңмы? Һәм шунда мин Фәрит абый янына бардым һәм шушы мизгелдә мин үзем өчен мин артист булам дигән фикергә килдем. Һәрбер зәңгәршәл спектакль алдыннан әтием минем янга килеп, кызым, хәлләрең ничек, каушама, барысы да әйбәт булачак дип миңа көч кертә. Һәм ул шулай дип әйтү белән миңа көч керә һәм спектакльнең уңышлыгына уйнап чыгабыз. Без дә исә үз чиратыбызда Минвәли абыйны күркәм юбилее белән ихлас котлыйбыз. Бетмәс төгәнмәс илһам чыганагы һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Мин дә әлеге теләкләргә ихлас күңелдән кушылам. Хезмәттәшләрегездән никадәр җылы матур сүзләр ишеттек. Менә шуннан да юбилей кичәгезгә инде санаулы гына көннәр калып бара. Ниләр көтелә Минвәли абый? Ниләр көтелә дип инде гөлсә, юбилейда минем юбилейгім башкаларыныкына айрылып тормасын, нәкъ шундый юбилей булар дип ышанып калам инде, әлбәттә. Минем бары тик теләгем шул инде килгән кунаклар, дуслар барысы да тамашачылар кайнагат калсыннар дип кенә телим инде, шул гына. Аннан алда сорауны дәвам итеп шуны әйтәсем килгән, менә театр гаиләсе дип әйттең бит инде гөлсә, әлбәттә инде. Кызым Райхан да бит инде шунда эшли. Улыбыз Ирхан да менә шушы театр юлына кирип китте бит инде, Аллаһ бирсә, менә укып бетерер, ул да артист булыр дип. Сезнең дәвамчыларыбыз инде. Менә Аллаһка шөкер инде кызымның ире дә театрда эшли, Аллаһка шөкер дип әйтәм инде. Менә без инде шул театрны ничек тә булса дәвам итеп инде менә театрны үстерергә тырышып дип әйтәм инде. Без барыбыз да шул театр жанлы кешеләр дип әйтәсем килә инде. Минвәли абый, менә тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килде. Җитте. Шуны әйтәсем килә, менә сезнең күп кенә хезмәткәрләрегез сезнең хакта мондый сүзләр әйтәләр. Аның күзләрендә бер генә тамчыда усаллык юк. Аның күзләрендә бар тик мәхәббәт. Театрга, тормышка, халыкка һәм бөтен дөньяга мәхәббәт диләр. Менә әлеге мәхәббәт хисләрегез сүнмәсен, сүрелмәсен. Без сезгә алга таба да бик күп рольләр телибез. Гаиләгез белән шулай матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Һәм әлбәттә инде юбилей кичәгез бик матур үтсен. Амин, шулай булсын, әйе. Килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт. Сау булашабыз. Үзегезгә рәхмәт, Гөлсә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.